Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада Кыюлык һәм каһарманлык эпопеясы. Быел Ленинградның камалыштан чыгуына 80 ел. Ветераннарыбызның рәтләре сирәгәйеп, бүгенге көндә Ленинград блокадасының бар авырлыкларына түзеп, үлемне җиңгән шәхес әлмәттә берәү генә калды. Мошенниклар дәүләт хезмәтләре порталы аша һөҗүмгә күчте. Мондый очраклар Лениногорскида теркәлгән. Фельдшер-акушерлык пунктының авыл халкы өчен әһәмияте аеруча зур. Анда заманча һәм барлык кирәкле медицина җиһазлары булуы икеләтә сөенеч. Баулы районы Хәнсевәр авылында яңа ФАП үз ишекләрен ачты. Быел Ленинградның камалыштан чыгуына 80 ел, 900 көнгә якын камалышта калу Ленинградта яшәүчеләр өчен иң авыр һәм коточкыч көннәр була. Ленинградның тиңдәшсез батырлыгы тарихка халыкның гаҗәеп кыюлыгы һәм геройлыгы эпопеясы булып кирип калды. Ленинград камалышының шаһитлары белән Әлмәт җирлегендә елда очрашулар үткәрелеп килде. Кызганыч, елдан-ел ветераннарыбызның сафлары сирәгәя бара. Бүгенге көндә Ленинград блокадасының бар авырлыкларына түзеп, үлемне җиңгән шәхес Әлмәттә берәү генә калды. Бу Раиса Никаноровна Чернышова. Ленинградка ул әти-әнисе белән 1937 елда күченеп килә. Аның күз алдында әнисе, абый-апалары ачлыктан үләләр. Соңыннан Раисаны апасы белән бергә Ярославль өлкәсенә балалар йортына алып китәләр. Шулай да ул кабат Ленинградка әйләнеп кайта. Шунда кулинарлык мәктәбен тамамлый. Язмыш җилләре аны Әлмәткә алып килә. Биредә Раиса Никаноровна 40 еллап җәмәгать туклануы системасында хезмәт куя. Блокадалы Ленинградта яшәгән Раиса Никаноровнага кунакка Әлмәт районы башлыгы һәм ветераннар советы рәисе килде. Аңа истәлекле бүләкләр тапшырдылар. Спасибо большое. Я искренне хочу, чтобы была возможность еще раз приходить, вот так поздравлять. Именно и с 85-летием окончания блокады, и до 100 лет окончания блокады. Как минимум нам надо дожить. Хәзер Раиса Чернышовага 87 яшь, аның улы, 4 оныгы һәм 2 оныкчыгы бар. Кузайкинадагы балалар авылдашларына икмәк өләштеләр, ләкин бу гади камрашы түгел иде. Махсус конвертларга салынган 125 грамм авырлыктагы икмәк кисәкләре. Нәкъ менә шундый бер кешегә икмәк бирү нормасы Ленинград блокадасының иң авыр чорында билгеләнгән булган. Ленинградның камалыштан чыгуына 80 ел тулу хөрмәтенә балалар һәм педагоглар блокадалы карлыгач акциясына кушылдылар. Блокадалы карлыгач акциясы илнең төрле төбәкләрендә узды. Анда Ленинград, Саратов, Курган, Тверь өлкәләре һәм Татарстан Республикасы катнашты. Масса күләм мәгълүмат чараларында мошенниклар турында кисәтеп күп язылды. Аларның үзләрен банк хезмәткәрләре дип таныштырулары турында да әйтелде. Хәзер кырыкалдарлар дәүләт хезмәтләре порталы аша һөҗүмгә күчте. Мондый очраклар Лениногорскида теркәлгән. Кырык алдарлар гражданнарга шалтыратып сим-картаның гамәлдә булу вакытын озайтырга тәкъдим итә. СМС хәбәр белән җибәрелгән кодны сорыйлар. Аны кулга төшергән очракта кешенең шәхси мәгълүматлары белән эш итү мөмкинлеге алалар. Дәүләт хезмәтләре порталы кулланучыларның төрле документларын саклау урыны. Аларга чит кешеләр кермәскә тиеш. Күп кенә операцияләрне хәзер өйдән генә дә башкарырга мөмкин. Моның өчен кирәкле кәгазьләр һәм электрон имза булу җитә. Әгәр дә ул мошенниклар кулына эләксә, алар зыян күрүче исеменнән микрозайм, кредит ала, күчемсез милекне яңадан рәсмиләштерә яки сата да ала. Телефон мошенникларының тузагына эләкмәс өчен бер кайчан да кодларны һәм башка мәгълүматны шалтыратучыларга хәбәр итмәгез. Игътибарлы булыгыз һәм якыннарыгызны да кисәтегез. Дәүләт хезмәтләре порталында кире элемтә формасы бар. Әгәр дә мошенниклар шәхси кабинетка үтеп кирип, телефон номерыгызны яки электрон почтагызны үзгәрткән икән, СНИЛС аша кирергә мөмкин. Әгәр бу усулда ярдәм итмәсә, МФЦга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Зәй политехник күллияте хәрбиләребез өчен актив ярдәм итүчеләр рәтендә. Хәзер киләсе гуманитар йөкне озатырга әзерләнәләр. Укытучылары җитәкчелегендә студентлар җылыту мичләре ясыйлар. Уку йортындагы эш барышын безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты.
Берсе тише, икенчесе эритеп ябыштыра. Зәйнең политехник күллият студентлары махсус хәрби операциядәге ир егетләр өчен җылыту мишләре ясыйлар. Бу эшне тиздән эритеп ябыштырушы дипломын аласы 3нче курс егетләренә ышанып тапшырганнар. Окопларда күчереп бертергә була, авыр түгел, җиңел. Соляркада эшли, чәй җылытырга була, ашарга пешерергә була. 50 квадратный метр получетны җылыталау. Соляркага экономия, утын эзлисе юк. 3нче курс студенты Дамир Мәрдәнов эшне зур җаваплылык белән башкара. Эритеп ябыштырырга да остара, изге күмәк эштә дә катнаша. Приятно нам. Ну, все равно, как бы наши старания, наша работа. Если это будет кому-то помогать, это очень хорошо. Мондый мишләр җиңел һәм уңайлы, авырлыгы 5-6 килограмм. Бер урыннан икенче урынга күчереп йөртергә дә була. Иң мөһиме төтенсез эшли. Ризык җылыту шул ук вакытта юеш киемнәрне киптерү өчен дә кулланырга мөмкин. Менә монда топливо, солярка саласы. Ну, горелка белән поджигаете, монда у кабана, и монда дымоход, и монда чыгып китә. Ә монда тип җылылык чыга. Зей политехник күллияты хәрбиләребез өчен актив ярдәм итүчеләр рәтендә моңа кадәр 11 буржуйка әзерләп җибәргәннәр. Бер атна эчендә 16 кечкенә мич ясарга ниятлиләр. Материал белән исә хәйриячеләр булышлык итә. Баулы районы Хәнсевәр авылында яңа фельдшер-акушерлык пункты үз ишекләрен ачты. Бу Баулы районы авылларында республика дәүләт программасы нигезендә ачылган 14нче модульле ФАП. Фельдшер-акушерлык пунктын ачу тантанасында район башкарма комитеты җитәкчесе Данияр Бакиров, авыл җирлеге башлыгы Захид Галяметдинов, Баулы үзәк хастаханәсе баш табибы Азат Гайсин һәм авыл халкы катнашты. Что бы хотелось сказать, что вы сюда приходили не только для того, чтобы подлечиться, а в том числе для прохождения диспансеризации и профилактических осмотров. Потому что эти мероприятия, они как раз-таки направлены на раннее выявление различных хронических заболеваний. Авыл фельдшеры Альмира Фәхриевага Данияр Бакиров күп еллык хезмәте өчен район башлыгының мактау грамотасын тапшырды. Яңа фельдшер-акушерлык пункты ачылуга иң сөенгәне авыл халкы булды. Алар барысы да җитәкчеләргә рәхмәт сүзләрен җиткереп калырга ашыкты. Безнең авылыбыздан инде зур бәйрәм. Үзебезнең бөтен условиясы булган медпункт ачыла. Әйе, ансы өчен бик зур рәхмәт җитәкчеләребезгә. Һәм менә шушы медпунктта эшләр дә яхшы, иң беренче мөрәҗәгать итә торган кешебез, иң яхшы врачыбыз инде ул безнең авылыбызның. Авыл халкы өчен Альмирабыз исән сау булсын. Авыл фельдшеры яңа медпунктта беренче пациентын да кабул итте. Узак еллар халыкка медицина ярдәме күрсәтеп торган Альмира Фәхриева карамагында 200-гә якын кеше бар. Яңа ачылган ФАП берничә бүлмәдән тора, биредә кабул итү, процедура, санузел, хуҗалык бүлмәсе бар. Медицина хезмәткәрләре сүзләренчә, ФАП булган кечкенә генә авылларда да тулы диспансеризация үтәргә, авыруларны вакытында ачыкларга мөмкинлек бар. Әлмәт районында торак коммуналь хезмәтләр буенча бурычлар 355 миллион сум тәшкил итә. Ел сайын бу саннар 40 миллионга арта. Бу хакта Әлмәт башлыгы Тимур Нагуманов хәбәр итте. Бурычларга каршы көрәшүнең заманча усуллары нәтиҗә бирми дип саный ул. Шуңа күрә проблеманы шишу буенча район башлыгы үз фикерен тәкъдим итте. Әлмәттә коммуналь хезмәтләр буенча бурычлы 1228 кеше бар. Һәм бу бурычлары 15 мең сумнан артып киткәннәр. Бу хакта социаль челтәрләрдә фикер алышулар башланды. Масса күләм мәгълүмат чараларында район башлыгы Тимур Нагуманов тәкъдим иткән бурычларга каршы көрәш чаралары пәйда булды. Һәм ул бурычларын түләмәүчеләрдән фатирларны тартып алырга ярдәм итүче схеманы булдыру идеясын җиткерә. Шулай ук торак коммуналь хезмәтләр өчен тарифта бурычларның 2% күздә тотарга. Повышение тарифа это же не зависит от должников. Понимаете? Должен человек или не должен, это не влияет на повышение тарифа. Тариф повышается из-за того, что у нас повышается все остальное. Бүгенге көндә халыкның идарәче компаниялар алдындагы бурычы 355 миллион сум тәшкил итә. Республика буенча бу сан 9 миллиардка җиткән. Бу авыр тормыш хәлендә калучылар гына түгел, сүз явыз рәвештә түләмәүчеләр турында да бара. Допустим, у данного должника имеется хорошая квартира в хорошем доме, хорошая машина, работает он неофициально, то есть официального дохода нету, имущество иное, может быть, возможно, записано на кого-либо другого, поэтому меры принудительного взыскания не приносят результата.
Күп кар яву кешеләр өчен шактый мәшәкать тудырды, аеруча авыл халкы өчен. Иске Михайловка авылында халык җыены барышында күтәрелгән иң бәхәсле тема – юл проблемалары. Халык көчле кар яуганда тузакка эләгә. Азат Махиянов Мөгезле елга авылында яши. Аның кызының һәм үзенең дә физик мөмкинлекләре шикле. Юллар чистартылмаганга күрә, алар хастаханәгә бара алмаганнар. Якында медпункт юк һәм кешеләр күрше авылларга яки шәһәргә барырга мәҗбүр. Шул ук авылда яшәүче Зиннур Юмагулов та начар һава торышы аркасында юлга чыга алмаган. Иратка 87 яшь, ул хастаханә булмау һәм чистартылмаган юллар авылның иң зур проблемалары дип саный. Ни мусор машинасы килмей, ни магазин килмей. Инде ул нене әйтәсе дә юк больницаны инде. Ә бит алай-булай скорый ни килергә нитәсең икән, бернинди ярдәм юк. Иске Михайловкада яшәүчеләр юлларны ремонтлау мәсьәләсен дә күтәрделәр. Авыл җирлеге башлыгы киләсе елга чаралар планына халыкның искәрмәләрен кертте. План мероприятий, именно наши тоже какие-то дороги. И если все будет хорошо, то какие-то участки дороги все равно отремонтируются. Иске Михайловка авыл җирлеге составына 9 авыл керә. Иске Михайловка, Каски, Ирекле, Наратлы, Юкәле, Байлар, Мөгезле елга һәм Болгар 2. Халык җыены сәгать ярым дәвам итте. Очрашу ахырында алдынгы гражданнарны бүләкләү тантанасы узды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.